Эфирда атна информацион программасы белән Сабадул көннәре телевидениесе хәерле кич, исәнмесез? Безнең бүгенге чыгарылышта изге гамәлләргә бай булган иң күркәм ай Рамазанны озаттык. Районыбыз күп санда янгын сөндерүчеләрне кабул итте. Барысы 45 команда иң яхшысы булу һәм төп приз янгын автомобиле өчен һөнәри осталыкта сынаулар үтте. Күңелле дә, сөенечле дә балачак 1 июнь халыкара балаларны яклау көне иде. Мөселманнар иң күркәм айларның берсе изге Рамазан аен озатты. Ай буе ризык эчемлектән тыелып, мөселман кардәшләр ураза тотты. 2 июнь көнне Саба мөхтәсибәте тарафыннан Байлар Сабасының спорт комплексында район күләм зур ифтар уздырылды. 4 июньдә исә ислам дөньясы Гыйд-эль-Фитр көне ураза гаете бәйрәмен каршы алды. Рамазан аенда районда ифтарлар уздыру күркәм традицияга әйләнеп бара. Мөхтәсибәтләр, шәхси эшмәкәрләр, аерым затларның садака акчаларына һәм имамнар тырышлыгы белән мондай чара 2нче тапкыр оештырылды. Узган ел табын 450 кешегә әзерләнгән булса, быел Саба спорт комплексына авыз ачарга һәм җәмәгать белән намаз укырга 750 кеше җыелды. Чараны әзерләүдә иң күп көчне волонтерлар куйган, араларында хәтта башкалабыз Казан шәһәрендә үткән зур ифтарны оештыруда өлеш керткәннәре дә бар иде. Район күләм зур ифтарга Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин, баш казый Җәлил хәзрәт Фазлыев, Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов һәм башка мәртәбәле кунаклар, районның актив мөселманнары, мохтаҗ, авыр хәлле кешеләр чакырылган иде. Хәзрәтләр тарафыннан яңгыраган вәгазьләрне һәркем күңел биреп тыңлады. Коръән сүрәләре укылды. Азан әйткәч, җәмәгать белән ахшам намазы укылды. Күмәк намаздан соң халык спорт комплексының бер як залына әзерләнгән мул сыйлы табыннар янына тезелеште. Мөселманнар үз чиратында зур ифтар өчен оештыручыларга район мөхтәсибәтенә рәхмәт сүзләре җиткерде. 4 июнь көнне республиканың барлык иман йортларында бәйрәм гыйбадәтләре үтте. Саба җәмигъ мәчетендә иртәнге сәгатьләрдән үк зур җанлылык булды. 1000нән артык дин тотучы кеше изге айның бәйрәм намазын укырга, вәгазь тыңлап күңелен сафландырырга дип килде. Бу бәйрәм Аллаһ Тәгалә каршында булган зур бурычны үтәп, төннәрен тәравих намазлары укыган бәндәләр өчен бигрәк тә шатлыклы. Чөнки алар Аллаһның әмеренә буйсынып, үз нәфесләрен ашау шүдән вә бөтен яман эшләрдән тыйып тордылар. Гадәттә, гает иртәнге намаз уку белән башлана, аннары Коръән укыла, тапшырылган фитр садакаларына Коръән укып дуга кылынгач, вәгазь сөйләнеп, гает намаз укыла. Бу вакытта Аллаһның фәрештәләре җирдән күккә кадәр тезелеп, безнең гөнаһларыбызның кичерелүен сорап, дуга кылып торалар. Бу көнне өйдән чыгып киткәннән алып кайтып кергәнгә кадәрге вакыт намазда саналыр. Ходай әҗер-савапларын насыйп итәр диләр. Байлар Сабасындагы яңа ишекләрен ачкан Мутыйгулла мәчетендә дә мөселман кардәшләр гает намазын укырга җыелды. Вәгазь тыңлап, күңелләрен сафландырды. Районыбыз күп санда янгын сөндерүчеләрне кабул итте, чөнки Татарстан Республикасында иң яхшы ирекле янгын бүлекчәсе республика карау бәйгесенең йомгаклау этабы кысаларында сугышчан әзерлек буенча ярышлар безнең җирдә лесхозда оештырылды. Барысы 45 команда иң яхшысы булу һәм төп приз янгын автомобиле өчен һөнәри осталыкка сынаулар үтте. Тулырак Раилә Галявина сюжетында. Лесхозның Карпат аланы бүген ярыш мәйданы. Биредә республика буенча ирекле янгын сөндерүчеләр җыелган. Алар каршында киеренке сынаулар. Көндәшләргә сер бирмичә, җитезлектә бил алышырга кирәк. Тантаналы чараны Татарстан Республикасы Гражданнар оборонасы эшләре һәм гадәттән тыш хәлләр министры Рафис Хәбибуллин ачты. Бу ярыш республика югарылыгында быел 10нчы мәртәбә үтә. Һәм ирекле янгын сөндерүчеләргә хөкүмәт җитәкчелеге тарафыннан мөнәсәбәт елдан-ел яхшыра. Позвольте еще раз поблагодарить, пожелать вам счастья, здоровья, удачи, успехов. Ну и, конечно, чтобы соревнования. На этих соревнованиях победил сильнейший. Район башлыгы Рәис Миннеханов мондый зур бәйгеләрнең безнең җиректә оештырылуына уңай карый. Һәм барлык шартларны да булдыру бурычын куябыз ди. Biz зур рәхмәт сезгә. Безнең сез сөндерү генә түгел, профилактика эшләре белән дә шөгыльләнәсез. Сакланганны Ходай саклый ди. Шуның өчен без бердәм бөтенебез үз вазифабызны үтәсәк, безнең авырлыклар һәм инде трагедиялар
алар кимрәк булачак. Ирекле янгын сөндерүчеләр безнең торак урыннарыбызны, туганнарыбызны, якыннарыбызны һәм янәшәдә яшәүчеләрне ут бәла казаларыннан саклаучылар. Һәм алар төрле һөнәр кешеләре. Бу өстәмә бурычларына да намус эше итеп караулары өчен янгыннар вакытында аяусыз көрәшүчеләргә министрлык тарафыннан бүген исемле бүләкләр дә тапшырылды. Мәсәлән, узган ел 3300 янгын очракларының һәр өченчесе нәкъ менә ирекле янгын сөндерүчеләр тырышлыгы белән сүндерелгән. Алар кулыннан 7 кешенең гомере сакланып калынган. Узган ел алар 60-тан артык пожар сөндерделәр, 7 кеше үзләре коткардылар. Аларны без бүгенге көндә бүгенгә кадәр дә поддерживать иттек. Бүгенге көндә шушы көннәрдә без добровольцларга тагын 15 пожарный машина бирәбез. Аларны һәр елны шулай булышып тормасак, бүгенге көндә булышып тормасак, алар бүген бетә. Бүгенге көндә безнең Соба районында 18 ирекле янгын сөндерү командасы бар. Алар ут белән бәйле бәла казалар булганда иң беренчеләрдән булып ярдәмгә ашыгалар. Бүгенге көндә безнең җирлектә 8 янгын очрагы теркәлгән. Соба районын республика бәйгесендә Мингәр авылы егетләре тәкъдим итте. Менә бу җегетләр безнең тырышалар булдыралар, һәр янгыннарда катнашалар инде. Катнашмаган чаклары юк. Янгыннарны сөндергәнче кисәтү главныйрак дип әйтәбез бит. Шуның өчен халыкның тагын бер шуңа өндәр идем, сорар идем. Менә бу янгын куркынычсызлыгы таләпләрен төгәл үтәгәндә генә без янгын чираклары чыкмый, һәм менә бу җегетләр дәген эшсез ятсыннар, шушы тренировкаларда, учениеларда гына катнашып, үзләренең осталыкларын шунда гына арттырып, менә чин пожарлыгы сирәк чыгарга язсын дип калам инде. Ярышларның төп максаты ирекле янгын сөндерү бүлекчәләренең һәм янгын сөндерү һәм авария коткару эшләре буенча әзерлекләрен күтәрү. Шулай квалификация дәрәҗәсен арттыру һәм аларның һөнәри камилләштерүенең үсеше, төп янгын сөндерү техникасы һәм җиһазлар белән эшләү белем күнекмәләрен арттыру, экстремаль хәлләрдә янгыннарны сүндерү һәм авария коткару эшләрен башкару өчен кирәкле күнекмәләрне өйрәнү. Ярыш төрләре дә шушы асылны кулачлады. Мөсиб районы командасын тәкъдим итүче Илнур Җамалов бу сынаулар һөнәри осталыкны чарлауда бик әһәмиятле ди. Кәефләр яхшы. Инде теге урыннарына беренчелекне булмаса да инде 3нче урыннан да алып китәргә дип өмет белән килдек инде. Әзерләнү нык булды, көчле булды. Бөтенесенә дә катнашабыз. Чөнки инде җирәк авыллар бар, вакыт белән генә основной пожарный часть безнең регламент буенча теге җитешми. Шуңа күрә инде җирәк авылларда инде добровольный пожарный охрана иң беренче барып, иң беренче инде утны үз кулына ала дигәндәй. Саннар буенча гел түгелгәне әйтәлмим. Бу ел инде ул хәтлек бик пожарлар ул хәтлек күп булмады. Шушы үлән яну гына булды дигәндәй. Алар бик быел җиңел үтте әле дигәндәй. Сабаларга бүгенге көч сынашуда туган як сулышы да булышты. Алар 45 команда арасында иң җитезләр булдылар. Мингәр авылы ирекле янгын сөндерүчеләре кулында хәзер күчмә кубок кына түгел, баш приз янгын автомобиле дә. Бүгенге көндә районыбызда 100 яшькә җиткән һәм аның чиген узган 2 ак әбиебез бар. Ует авылында яшәүче Хәкимә әби Закирова кыш айларында 102 яшен тутырган иде. Шөкер, хәзерге вакытта да ул матур гына яши бирә. Ә менә Туктар авылында гомер итүче Ыркыя әби Гыймадиева 3 июньдә үзенең 1 гасырлык юбилеен билгеләде. Районыбызның иң мөхтәрәм, иң хөрмәтле кешесе бүген Ыркыя әби. Аны тәбрикләргә район башлыгы Рәис Миннеханов шәхсән үзе килде. Изге теләкләрен җиткереп, республика ил башлыкларының да бүләкләрен, теләкләрен тапшырды ул. Үзе кечкенә генә, җыйнак кына гәүдәле булса да, тормышта ачысын төшесен мулдан татыган. Иңнәре олы авырлыкларны да күтәреп, күңеле белән дә төс, сынмый, сыгылмый калып, Ходай язган гомерен үтеп бүгенге көнгә килгән. Зур җитәкчеләрнең шундый игътибарыннан аның күңеле сөенеч хисләре белән тулды. Бер туктаусыз аларга үзенең җылы теләкләрен дә әйтеп утырды ул. Әкренләп язмыш хатирәләрендә сүтте әби. Нужа бабай аны инде күкрәк баласы вакытыннан ук сагалаган. Аңа 2 ай вакытта ук әтисе вафат була. Әнисе 4 нарасые белән тул кала. Сугышчыларын кичердем, окопларны кичердем, ул окопларны тагы ашлыкларны мен үлгәндә дә авызымнан җаным чыкканда да оныта алачак түгел. Хәзер нидән сугыш башланды, 41дә сугыш башланды.
İme, karak birden soğuşpan onda. Okullarım az. Ben ödüm tüp yurbat kızı. Yurbatta 4 klası, 5. klasını satışta bitirdim. Sonra gidip sabahda Rayza degen uyuşmada yazı işini, maşinada yazı işine uğraştım. Soğuş başlaganda Rayza'da işleydireyim. Rayon yer bölge deyip atalayındı bu. Uzun aytıp etkende. 38. yıldan alıp yeme Rayza'da 36. yılda sabaha kuşindik. 37. yılda sabah mektebine varganıyım. Sabah mektebinde sabah malayları beni kahrediler. Okumadım iyi. 5. klas bile. Ben şuşa Rayza uyuşması Iliyaz'ın Kırılman abi yetekçiliğinde işe uğraşıp 5 klas bile yazım maşinesinde 7 yıl işledim. Soğuş başlanganda Rayza'da işleydir iminde iyi. Onlara soğuş başlangıç telefon kiyine oturtup dişuri gittik. Тормыш иптәше Кашафетдин белән 5 бала тәрбияләп үстерәләр. Зәйнәп, Фәймә, Мөршидә, Нуриәхмәт, Рафис барысы да шөкер исән сау. Туктар авылындагы әниләре тотып торучы төп йорттан бердә өзелмиләр. Аны күз каралары кебек саклыйлар. Әтиләре Кашафетдин генә күптән инде гүр иясе, әмма ул да һәркайсының күңел түрендә яши. Соғыш 46-да битте име. Ay 45'te bitti, 46'da kayıttı. 47'de ilanıştık. 48'de sulaydım. Gittim indi işe vurmazdım. Korktum bile, birge. Eybet yine balalar gösterdik. 47 yıl birge yaşadık. Ыркыя би улы Нуриәхмәт һәм килене Гатифә тәрбиясендә рәхәт җитеш тормышта яши. Ул бүген бик бәхетле һәм бай. 13 оныгы, 21 оныкчыга, 2 оныкчыганың сабыйларын да сөяргә Ходай насыйп иткән аңа. Мин 1978 елның ноябрь айында шушы йортка килен булып төштем. Ул вакытта юлларыбыз бик пычрагы, бик яңгырлы елы. Созда килеп кердем. Аллага шөкер, менә әти белән әни мине әйбәт каршы алдылар. Бик яраттылар. Килгәченнән без Нуриәхмәт белән бик яшьтән бергә йөрдек. Армиягә озаттым, көтеп алдым. Узак йөрдек, Аллага шөкер. Шушы авылдан икебез дә Туктардан бер-беребезне белеп, күреп гомер иткән бит инде. Шунда әни 60 яшьтә мин килгәндә. Шуннан бирле менә бик тату яшибез, Аллага шөкер. Әти белән бергә әти 15 ел яшәдек. Аннары соң әти Мин килгәченнән инде эшләмәде, ул пенсиягә чыкты инде, ипиләр ташып, шуның эштә генә йөрде. Гомер буе умартачылыкта эшләгән ул. Үзләренең дә умарталары бик күбәйе. Аннан соң әни колхоз эшендә эшләгән инде гомер буе. Колхозда төрле эштә эшләгән инде. Балалар тәрбия, ул вакытта бит садиклар юк. Аларга без эшләгәндә дә юк инде ул садиклар. Мин беренче малаем 79 елда дөньяга килде инде, Айнур исемле. Ул дөньяга килгәченнән безнең кирпич заводында эшләйдек ул вакытта. Кирпич заводында миңа әгәр дә кермәсәң эшкә, син нидән төшеп каласың командадан диделәр. 40 тулмаган малаемның. Әнигә калдырып, менә шунда кирпич заводына эшкә киттем. Шу кайтып имезеп кенә киләдер инде. Карады әни, Аллага шөкер, балаларны бик яратты. Моннан соң да әле яшәсен, дөнья иркен, Аллаган биргәненә шөкер, бөтен нәрсә бар. Шушы тормышта бергә яшәргә язсын әле. Туганнар килеп шушы әйттереп, бик рәхәт, бик матур яшибез, Аллага шөкер. Юбилар 100 яшендә дә әле күңел керлеген югалтмаган. Кояш пişirә, тиргә төшерә, халык ашыга, китә басуга, урагын ура. Бу кайчак була. Әйтимме? Бу минем Туган кыз bu benim tuğan birinci ay 3 iyun yayının birinci ayı cımğa gün cımğa vakitinde cımğa namazı okunanda manaradan ozan aytkan vakitte tuğan
Бала булам ыркыя. 5 баласы 5 шатлыгы булса, балаларының балалары аның олы хәзинәсе. Һәр кайсына хәер дугада. Бүгенге тормышына Худайга ул бик рәхмәтле. Ак әбиебезгә булган сәламәтлеген саклап, якыннарының рәхәтен күреп, озак яшәүләр насыйп булсын әле тагын да. Безне синнән алып кайткан, син суында юлган иң элек. Бишек җырын җырлап төннәр буе, без үскәнне көткән имерек. Без 5 бала үсте әнкәй белән, тик үсмәде егә кышакта. Без әнкәйнең 5 шатлыгы иде. 5 кайгысы булды кай чакта. 1 июнь халыкара балаларны яклау көне. Әлеге бәйрәм 1949 елда Парижда Хатын-кызларның халыкара демократик федерациясе конгрессы карары нигезендә гамәлгә куела һәм 1 тапкыр 1950 елда билгеләп үтелә. Бу көнне районыбыз үзәге Байлар сабасында һәм Сабабаш авылында булып узган бәйрәм чарасыннан әзерләнгән сюжетка күз салыйк. Җәйнең 1 көне җылылык, яктылык, мәрхәмәтлелек истәүче бәйрәм балаларны яклау көнен күп илләрдә зурлап үткәрәләр. Балалар бу көнне зур түземсезлек белән көтеп ала. Әлеге бәйрәм безгә, өлкәннәргә, һәр баланың яклауга, кайгыртуга мохтаҗ икәнен искәртеп, җаваплыгыбызны барлап тора. Бу көнне Саба үзәгендәге мәйданда Әбрәр Кәримуллин исемендәге район үзәк китапханәсе хезмәткәрләре тарафыннан оештырылган зур бәйрәм узды. Бүген безнең нәни дусларыбызның балаларны халыкара яклау көне, һәм инде без аны көтеп алабыз, зур әзерлек белән үткәрәбез. Районыбыздагы һәр авылда, һәр мәдәният йортында, һәр китапханәдә алар өчен зур бәйрәм уза. Бүген инде безнең Сабаның үзәк мәйданында балалар хуҗа, бүген аларның бәйрәме. Иң беренче без аларны чын күңелдән шушы матур бәйрәм белән котлыйбыз. Аларның һәр вакыт шат булуларын, бәхетле булуларын телибез. Күкләребез аяз, тыныч булсын иде. Без өлкәннәр балаларыбызны яклап, саклап, кадерләп, аларга бирәсе тәрбияне, әйтәсе матур сүзләребезне әйтеп, үстереп, аларны үзебезнең лаеклы дәвамчыларыбыз, киләчәгебез итеп үстерә алсак иде. Әбрәр Кәримуллин исемендәге район үзәкләштерелгән китапханәләр системасы директоры Ләйсән Билалова быелгы бәйрәмнең үзенчәлекле яклары хакында да әйтте. Бүген безнең бәйрәм бераз гына элекке традицияны дәвам итеп асфальтка рәсем ясауда булачак. Без аны төрле яшьләргә аердык. Һәм инде кызыклы әкият геройларын буярга да тәкъдим итәбез. Алар үзләре дә ясаячак. Һәм инде безнең яңалык, яңадан безнең җәйге китапханәбез ачыла бүген. Инде җәйге китапханә дигәндә бу кызыклы уеннар, төрле мастер-классларны күз алдында тота. Һәм инде без бүген балаларга кулдан әйбер эшләүне дә өйрәтәчәкбез. Аңа керә инде кулдан беләзек ясауда, чәчләренә заколка ясау. Һәм инде бу чәчләрне матур итеп куяу да балаларны аквагрим белән дә сөендерәчәкбез. Һәм инде балалар теләгән кешегә шарж да ясыйбыз. Һәм инде кичкенә китапчыклар ясыйбыз. Без аны китапчык сырлы янчык дип атадык. Инде иртәдән бирле ул өстәл янында безнең балаларыбыз ойнаша. Иртәдән килүгә аны бик шаттылар. Менә шундый кызыклы, мавыктыргыч уеннар, төрле мастер-класслар белән үзенчәлекле һәм аермалы булачак. Бәйрәмдә балалар гына түгел, оештыручылар да матур костюмнардан иде. Минем төп максатым бүгенге көндә инде балаларны карточка төшерергә, һәрберсен үзләренә истәлеккә калырга инде үзебездән кирәк булса кер балалар төшергәнне белсәләр инде. Аннан соң инде безнең кебекләр белән мин яңадан иптәшем бар, каядыр йөри, клоун. Аның белән берлектә инде мыльный пузыри балалар өчен инде ясыйбыз, Алла бирсә. Безнең пландагыча килеп чыкса инде, Алла бирсә, бар да әйбәт булачак, бар да яхшы булачак. Балаларның күңелләре булсын, бөтен бала чагаларны әтиәниләрендә инде, әтиәниләр тоже кайчанда бөтен бала булганнар, аларны бөтенсенә бәйрәм белән. Баланың елмаюы һәм шатлык тулы күзләре ата-ана өчен моннан да мөһим нәрсә юк. Бәйрәмгә килгән әтиәниләр оештыручыларга бик тә рәхмәтле. Матур оештырганнар бәйрәмне, бәйрәм бик матур, бик күркәм бәйрәм, бик матур. Балаларга менә көндәген туры килеп тора, көндәген бик матур балаларга имолым. Шул бик матур оештырганнар, бик күркәм уеннары, акбор белән сызулар ясаулар, барсы дагы бик матур оештырганнар, бик зур рәхмәт. Шунда уеннар күбрәк булсын балаларга.
дип әйтәсем килә. Бәйрәмнәр шулай балаларның күңелләрен шатландыру, шундый шатлыклы мизгелләр күбрәк булсын иде, шулай. Шулай күбрәк булсын. Без бик шат инде мондый бәйрәмнәргә. Иң яхшы мәдәни көндәлек алып баручыларны да бүләкләделәр бу бәйрәмдә. Үсеп килүче буын ул безнең киләчәгебез, илебезнең киләчәге. Без алар хакына яшибез. Балаларыбызны мәрхәмәтле һәм кешелекле булырга өйрәтү изге бурычыбыз. Бәйрәм уңаеннан Сабабашта да традицион комплекслы чара уздырылды. Районыбызның спорт һәм яшьләр эшләре бүлеге җитәкчесе Сабабашта спортны үстерүгә зур игътибар бирелүен әйтте. Рөхсәтлегез барыгызда балаларны яклау көне белән тәбрикләп китәргә. Безнең менә бу ярыш инде комплекслы чара, шушы уңайдан үткәрелә дип әйтергә кирәк. Монда бүген сез келәмдә дә үзегезне сынап карый аласыз, йөгереп тә, сикереп тә һәм башка спорт төрләрендә дә үзегезне сынап карый аласыз. Бу инде безнең Сабабашта шундый комплекслы чара үткәрү традициягә әверелеп китте. Монда безнең бик күп хезмәтне куя шушы Сабабаш мәктәбендә эшләүче коллектив, авыл җирлеге. Бу авылда любой спорт түрен алып карасаң, нык әзерлекле кешеләр, балалар укый дип әйтергә кирәк. Йөгерүме ул, сикерүме, көрәшме. Монда безнең кызлар даже штанга күтәрде. Менә аларның шәкертләре шулай ук Илдар абый кырда карап тора. Менә шундый шәхесләр аларга бүгенге көндә тәҗрибә бирә дип әйтергә кирәк. Бәйрәмнең үзәгендә халкыбызның милли спорт төре көрәш булды. Бүгенге чараның төп бәйгесе, төп ярышы дип әйтик, ул көрәш. Инде менә атап китәсе килә монда, әйтеп китәсе килә, рәхмәт әйтәсе килә Габдрахманов Инсафка, шушы Сабабаш егете. Энем пока чыкмый чатыр, әзрәк мактыйм сине, аннан соң чыгарсың. Безнең шушы мәктәп укучысы дип әйтергә кирәк. Бүгенге көндә шушы Илдар Хайруллович кул астында шөгыльләнеп, дөнья беренчелегендә көрәшү хокукына ия булды. Менә безнең 21-23 июньдә дөнья беренчелеге булачак. Казанда аның финал өлеше булачак Мингәрдә, Мингәр Сабан туенда. Анда инде безнең финалга эләккән кешеләр беренче, икенче урынга шушы Мингәр келәмендә көрәшәчәкләр. Шуңа күрә энем сиңа алдагы көрәшләрдә уңышлар, имгәнмичә матур итеп менә шушы елның төп вакыйгасына үзеңнең формаңның иң яхшы уровеньда килергә. Инде Мингәрдә 20 көнне без менә шу Сабабаш халкы, район халкы белән инсаф дип чыгарып тора торган булсын ия. Хәзер инде елның уңышларын йомгаклап, аңа кичкенә генә бүләк. Ел нәтиҗәләре буенча кытлаулар да, бүләкләр дә булды бәйрәм көнне. Ел дәвамында алган яхшы грамоталар сине. Балаларны кытларга Миша авылы җирлеге башлыгы Азат Гатиятуллин да килгән иде. Добрый день, уважаемые участники, добрый день, любители спорта. Конечно, мы рады приветствовать всех вас у нас в Сабабаше, где ежегодно уже на протяжении нескольких лет проводится по инициативе нашего тренера Ильдара Ермолаева при поддержке отдела спорта в лице начальника Ирика Рамазановича, также при поддержке нашей школы в лице директора Идеала Хамитовича проводится вот такой праздник в прекрасном месте. Безусловно, рады, что каждый год число растет участников. Надеемся, что и в дальнейшем это число будет участников расти. Сегодня, помимо наших основных соревнований по национальной борьбе, вас ждут еще много-много интересных, прекрасных конкурсов с подарками, которые будет проводить у нас бессменный, креативный наш ведущий. Все вопросы к нему. Обращайтесь, не стесняйтесь. Сезгә барыгызга телем уңышлар, урыннар күп түгел, беренче, икенче, өченче урыннар, кем аламады урыннар борчылмагыз. Инде телем барыгызга да ярышка кергәндә әйбәтләп җылынып, разминкалар ясап көрәшергә.
Һәм инде безнең иң мөһиме сезне ярышлардан соң матур итеп, травмаларсыз өйләрегезгә озатып куярга. Уенның кагыйдәләре белән көрәшче Илдар Ермолаев таныштырды. Барыбыз без килә бүгенге генә балаларны яклау һәм елда бу ярышны традиция көтү җирдә кирәк Рамазан шәһидә булды. Рәхмәт иңбер ширатта тренерларга, шу балаларны инде төп көрәш основной инде көрәш белән бәрәт тарту ярышлары, уңышларыбыз булды. Инсаф бу ел безнең Татарстан чемпионы булды. Россия чемпионы булды. Районыбыз балалары һәр вакыт игътибар белән кайгырту, өлкәннәрнең мәхәббәт һәм күңел җылысы тоеп яши. Аларның ышанычын югалтмыйк, тагын да бәхетлерәк итәргә омтылыйк. Һәр бала әти-әнисе кочагында үссен. Аларга олылар тарафыннан һәр вакыт игътибар, кайгырту һәм мәхәббәт булсын. Барлык балаларга да яхшы ял, ныклы сәламәтлек һәм күңелле тәэсирләр телибез. Масса күләм мәгълүмат чаралары ничек яши, аеруча телевидение һәм радиоларның тормышы ничек? Бу һәм башка төрле сорауларга җавап алу максатыннан әле күптән түгел Татарстан Республикасының журналистлар берлеге рәисе итеп билгеләнгән Илшат Аминов республиканың масса күләм мәгълүмат чаралары белән танышты. Узган атнада ул безнең Саба дулкыннары телерадио компаниясында булды. Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутаты, Яңа гасыр телерадио компаниясының генераль директоры, журналистлар берлеге рәисе Илшат Аминов, Татмедиа җәмгыяте директоры урынбасары Марина Коновалова һәм башка рәсми затларны телерадио компания янында район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов, Саба дулкыннары телерадио компаниясе директоры Әлфия Мөбәрәкова каршы алды. Безнең эшчәнлек, техник база, хезмәт шартлары белән кунаклар кызыксынып танышты. Без менә союз журналистлар гызалары белән инде бер 15нче телекомпанияны карадык. Республика буенча бөтен телекомпанияларда бер проблема, әйбәт коллективлары бар, талантлы журналистлары бар, инженерлары бар. Менә техника чаралары искергән. Сезнекен карадык. Аны бүгеннән үк уже үзгәртергә кирәк, сезгә яңа форматларга күчерергә кирәк. HD форматларына күчеп, чөнки сезнең караучылар бар, сезне яраталар Сабада, Саба районында яраталар. Шундый матур журналистларыгыз бар. Эшлекле сәфәр барышында коллектив белән дә аралашу булды. Бүгенге көндә борчыган проблемалар шактый. Иң мөһимнәре хезмәт хакының аз, телевидениедә җиһазларның искергән булуы, компанияның шәхси транспорты булмауда эшне алып баруны кыенлаштыра. Бу проблемалар булуга да карамастан, Саба дулкыннары телерадио компаниясе эшне уңышлы алып бара. Узган елгы һәм бу елның шушы көненә булган нәтиҗәләр буенча республика районнары арасында да без беренче урында. Менә эш чараларын яхшы торырга кирәк. Зарплатасына карарга кирәк, ансын да белдем, техникасына карарга кирәк. Саба телекомпаниясе киләчәктә дә яшәсен. Татар журналистикасының киләчәге бармы? Әлбәттә, бу проблема да бар. Без бу проблема белән шөгыльләнәбез. Союз журналистлар бу проблема белән шөгыльләнә. Хәзер без ел саен Татмедиа белән бергәләп безнең университетта акча түләп татар группасын булдырабыз, татар журналистлар группасын, һәм ел саен 15 кеше татар журналистикасына керәчәк. Әлбәттә, без хәзер бөтен республика буенча бу программаны җиргә уйлыйбыз. Бөтен балалар телерадио компанияларына җыеп, балалар телестудияларын җыеп, аларның эшләрен карап, анда кадрларны карап, аларны укытып, һәм менә бөтен каналларга бергәләп шулай җыенсак, без үзебез кадрларны әзерләмәсәк, безнең кадрлар булмаячак. Хәзер шундый вакыт китте. Үзебез яшьтән үк алабыз, тәрбиялибез, укытабыз, эшләтәбез. Менә шулай эшләмәсәк, бүтән чара юк. Телерадио компания коллективы якын көннәрдә уңай үзгәрешләр көтеп яши. Татар телен саклап калуда белем учаклары белән бер рәттән масса күләм мәгълүмат чаралары да мөһим роль уйный. Компанияның оешуына быел 19 ел. Төп максат алдагы елларда да саф татар телендә мәгълүматлар җиткерү, югары нәтиҗәләргә ирешеп, халыкка хезмәт итү. Хөрмәтле телевизор караучылар, Саба дулкыннары телевидениесенең атна информацион программасын спорт яңалыкларына күзәтү ясап дәвам итәбез. 2 июнь көнне Саба йөзү бассейнында 2004, 2007, 2008, 2009, 2010 елга малайлар һәм кызлар, 2005, 2006 елга малайлар арасында Саба муниципаль районы беренчелегенә йөзү ярышлары булып узды. Спорт чарасында катнашучыларны район башлыгы Рәис Миннаханов, спорт һәм яшьләр эшләре бүлеге җитәкчесе
Ирек Гарипов, Олимп спорт мәктәбе Соба йөзү бассейны директоры Рифат Хисамов сәламләде. Хакимият башлыгы Рәис Миннеханов яшь йөзүчеләргә җиңел старт, кызу финиш һәм саулык уңышлар теләде. Призлы урыннарга көч сынашырга республиканың балык бистәсе Балтач, Кукмара районнарыннан да спортчылар килгән иде. Безнең район данын Олимп спорт мәктәбендә тәрбияләнүче егет-кызлар яклады. Район башлыгы Рәис Миннеханов Әмир Рафиковка квалификация китабын һәм башкалабыз Казан шәһәрендә узган ярышларда яулаган беренче спорт разрядын тапшырды. Әлеге ярышларда да безнең район спортчылары призлы урыннар алып, югары күрсәткечләргә иреште. Җиңүчеләр мактау грамоталары, медаль, акчалата, бүләккә ия булды. 2019 елның 27 май көнендә Саба Арена спорт мәктәбе базасында 2007, 2008, 2009 елга һәм аннан кечерәк малайлар, кызлар арасында бадминтон буенча ярышлар булып узды. Тантаналы ачылышта район башкарма комитеты җитәкчесенең икътисад буенча урынбасары Марат Бахманов һәм башка рәсми затлар катнашты. Әлеге ярышларда Саба, Теләче, Кукмара, Әтнә районы спортчылары көч сынашты. Безнең районның Сабантуй спорт мәктәбенә йөрүче малайлар һәм кызлар да яхшы нәтиҗәләргә ирештеләр. 2007-2008 елга малайлар арасында беренче урынны Теләче районыннан Раил Тимербаев яулады. Кызлар арасында беренчелекне Сабантуй спорт мәктәбеннән Камилә Әхмәдуллина алды. 2009 елга һәм аннан да кечерәк малайлар уенында шулай ук безнең райондашыбыз Адель Равилин җиңүче булды. 2009 елга һәм аннан кечерәк кызлар арасында Сабантуй спорт мәктәбеннән Зифа Фатыхова беренчелекне алды. Милли бәйрәмебез Сабантуй якынлаша. Бу атнада 8-9 июнь көнне авыл җирлекләрендә, 16 июнь көнне Сабантуй байлар сабасында булачак. Мингәр Сабантуе 23 июньгә билгеләнгән. Бәйрәмнәр котлы булсын. Сабадылкыннары телевидениесенең атна информацион программасы ахырына якынлашты. Без сезнең белән кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк тапшыруында очрашырбыз.